Хәерле кич, исәнмесез. Эфирда безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Яз башыннан бөтен ил белән Донбасс халкына һәм аннан күченергә мәҗбүр булучыларга ярдәм җыя башладык. Россиянең 70ләп төбәге күченеп кайтучыларны үзләрендә сыендырды. Татарстанга да 2 поезд белән 1000-гә якын кеше килде. Аларны каршы алу, яшәү пунктларына кадәр озату, төрле ярдәм җыюда яшьләр оешмалары катнашты. Гомумән, социаль-иҗтимагый тормышта яшьләрнең роле арта. Моны исәпкә алып, біз бүгенге тапшыруда республикада яшьләр сәясәте һәм бүгенге җәмгыятьтә яшьләрнең роле турында сөйләшәчәкбез. Программабызның экспертлары: Римма Атлас кызы Ратникова, Бердәм Россия партиясенең Татарстан бүлеге сәркатибе урынбасары, Татарстан дәүләт советы депутаты. Исәнмесез. Хәерле кич. Тимур Җәүдәт улы Сөләйманов, Татарстанның яшьләр эшләре министры. Исәнмесез. Ралиф Габдулхаев, Татарстанда авыл яшьләре берләшмәсенең әгъзасы. Исәнмесез. Алия Әдиева, студентларның хезмәт отрядлары республика үзәге җитәкчесе урынбасары. Исәнмесез. Ринат Исламов, Татарстан дәүләт советы каршындагы яшьләр парламенты әгъзасы. Исәнмесез. Шулай ук безнең студияда кунаклар, асылда Татарстан дәүләт советы каршындагы яшьләр парламенты вәкилләре. Исәнмесез, алдагы 1 сәгать дәвамында без әңгәмәләр корырбыз, сөйләшербез. Хәерле кич. Татарстанда 14-тән 35 яшькә кадәр 1 миллионнан артык кеше яши. Бу безнең яшьләребез. Республика халкының 4-тән 1-ен тәшкил итә. Яшьләр безнең киләчәгебез. Бу категория белән системалы эш алып барырга кирәк дип президент Рөстәм Миңнеханов та еш әйтә. Республикада 2030 елга кадәр яшьләр сәясәте дәүләт стратегиясе кабул ителде. Төрле дәрәҗәдәге яшьләр оешмалары, яшүсмерләр клублары бар. Шулай ук мәктәптән тыш эш алып барыла. Тимур Җәүдәтович, бу стратегияне тормышка ашырганда сез нинди проблемалы мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк икәнен күрдегез? Рәхмәт сорауыгыз өчен. Яшьләр, алар киләчәге дә, республикабызның бүгенгесе дә, һәм шуннан да алар күп, Аллага шөкер, һәм төрле. Шуңа күрә аларны борчытган мәсьәләләр дә алар төрле. Һәм стратегияның дә төп бурычлары алар яшьләргә төрле яктан, социаль яктан, профессиональ, иҗади яктан үзләрен үстерү, табу мәсьәләләренә юнәлтелгән. Һәм безнең яшьләр сәясәтебез ул көчле, Аллага шөкер. Һәм без үзебез дә яшьләр проектларында катнашып, республикабызда эшебезне алып барабыз. Мин әйтик, студентлар лигасында катнаштым, яшьләр оешмасында, Сәләттә, хәзер министрлыкта эшлим, һәм ул минемчә шулай ук аерым дәлил булып тора. Ләкин менә дөрестән дә соңгы берничә елда, 3 елда яшьләр сәясәтенә карата тагын да күбрәк игътибар бирелә башлады. 3 тапкыр бюджет артты. Ул бүген 6 миллиардтан артык сум тәшкил итә. Безнең әйткәнегезчә, яшүсмерләр өчен клублар эшләп бара, яшьләр үзәкләре, әйтик, менә соңгы 3 елда яңа 13 яшьләр үзәге ачылды. Сез үзегез дә Казанда да аны күрә аласыз. Шул ук Урам паркы, әйтик, ул заманча һәм яшьләр катнашы белән булдырылган объект, чөнки алар проектированиедә дә катнаштылар, аны төзүдә дә катнаштылар, хәзер идарә итүдә катнашалар. Менә барлык эшләнгән проектлар, миңа калса, алар менә шул мөхитне булдыра торган механизмнар. Ләкин иң мөһиме, яшьләр үзләре катнаша менә шул механизмнарны чынга ашыруда. Һәм аның бер бик мөһим механизмы грантлар булып тора. Узган елны гына безнең яшьләребез үзе дә актив үзләре катнашып, безнең республика программаларында, федераль программаларында 100 миллионнан артык грант яулап алдылар, һәм хәзерге вакытта шул проектларны чынга ашыралар. Нинди өлкәләрдә бу? Төрле өлкәләрдә, волонтерлык өлкәсендә дә, патриотик проектлар да шунда, монда эшмәкәрлек проектлары да бар. Монда иҗади яктан да яңа фестивальләр, креатив индустрия юнәлешендә дә яңа проектлар. Иң мөһиме, менә булдырылган программалар, мөмкинлекләр, алар яшьләргә кадәр җитәргә тиеш. Менә шул мәсьәләне башта тотып, без әлбәттә сезгә дә рәхмәтле бик каты, чөнки аны әлбәттә урта кешебез матбугат күрсәтергә кирәк, әлбәттә аны. Рәхмәт. Көнбатыш галимнәре уйлап тапкан буыннар теориясына мөрәҗәгать итсәк, 2000 елдан соң туучыларны зетлар дип атыйлар, ягъни зумерлар дип атыйлар.
Әлеге теория буенча һәр 20 ел сайын буыннар алмашына. Һәр буын үз заманында булган вакыйгаларга карап, уй фикерләре белән дә, үз-үзләрен тотышлары белән дә бер-берсеннән нык аерыла. Рим Атласовна, менә сездән сорыйсы килә. Бердәм Россиянең халык программасын кабул иткәндә, гомумән законнар кабул иткәндә, әлеге теорияны исәпкә алып эшләп буламы? Сез дөрес әйттегез, һәр буынның үз холкы бар. Һәм бу галимнәр тарафыннан гына расланмаган, бу көндә безнең тормышыбыз тәҗрибәсе белән дә расланып тора. Мәсәлән, менә минем улым бар. Ул интернет баласы, интернетның аборигены дип әйтәм. Ул үзе ниндидер программалар табып, видеомонтажларны үзе өйрәнеп, ул блогер, монтажлар ясап ята, шунда ниндидер роликлар төшерә. Ул белем белән әллә нәрсә мавыкмый, чөнки ул кирәк әйберен шундук бер дигәндә интернеттан алып таба. Авыр физик эшкә сәләте юк, әлбәттә. Һәм тагын нинди сыйфатлары бар аның. Ул коммуникациягә бик көчле, бик яхшы коммуникатор, үз фикерен яклый белә һәм үзенең мөмкинлекләрен бик яхшы белә. Сез аны менә нинди буын кешесе дип белер әйтер идегез? Заманча. Заманча, ул кем инде? Z. Ул үзе белә. Менә алар нинди шундай. Аларды менә Z диләр, шул зумерлар. Һәм бүген студияда безнең зумерлар да бар, X-лар, Y-лар да бар. Һәм мин инде үземне бөтенләй дә мин үземне түгел, мине шул галимнәр шул нигә куйганнар. Әлбәттә, менә ничек инде аның белән санашмыйсың, димме, Тимур Равдатович? Ничек инде менә аларның мәнфәгатьләрен белән киңәшмичә, алар белән киңәшмичә эшләп була ниндидер программа. Әлбәттә, аның белән санашмыйча булмый. 1993 елда безнең Татарстанда без зур бәхәсләр белән Россиядә беренче булып һәм федераль законда юк иде әле ул елларда дәүләт тиз яшьләр сәясәте турында хакында закон кабул иттек. Бәхәсләр чынлап та көчле булды. Ул закон безгә нигә кирәк диюче депутатлар булды. Әйдә хәзер әбиләргә аерым закон, апаларга аерым закон кабул итә, кирәкме? Ул бит инде шундый ук кешеләр башкалар кебек. Кабул ителде. Анда Марат Мансурович Бариевлар, Илдар Ирикович Гилмудиновлар аның башында тордылар. Мин ул елларда Молодежь Татарстан газетасының баш мөхәррире идем. Бездә катнаштык, интервьюлар алып, гат эшләдек инде. Ул закон булды. Ул үз заманына бик яхшы туры килә иде. Һәм Россиядә закон юк иде. Менә без ул законны булдырыр өчен күпме сөйләдек, 3 ел булды инде, 30 елга якын күтәрдек бу сорауларны, Дәүләт Думасына мөрәҗәгать иттек. Бәлки анда да шулай ук менә апалар өчен аерым закон, әбиләр өчен аерым закон, яшьләр өчен дә аерым закон кирәк түгел дигән фикердә булган кешеләр шулай аны тоткарлаган булгандыр. Бүгенге көндә ул 90-нчы елда кабул ителгән закон, безнең законыбыз шактый үзгәртелде, аныңга берничә тапкыр үзгәрешләр керттек без. Һәм үзгәрешләрне, менә дөньяның үзгәрүе, яшьләрнең үзгәрүе безгә таләп итте, аның таләбе булды һәм безне этәрде монарга. Әлбәттә, менә санашмыйча яшьләрнең мәнфәгатьләре белән бүген булмый. Менә карыйк әле символик бүген. Яшьләр утырып тора, алар төп геройлар. Без сезнең белән, Тимур Равдатович, яшьләрнең мәнфәгатьләрен кайгыртучылар, без алар алдында басып торабыз. Шулай түгелме? Нәкъ шулай. Вакытта яшьләр, менә безнең яшьләр эшләре министрлыгыннан алганда, анда күп кенә яшьләр үзләре, димәк, менә төп шарт актуаль һәм заманча яшьләргә кызыклы проектларны булдырыр өчен яшьләр үзләре катнашырга тиеш яшьләр сәясәтендә. Бу лозунгыгыз яшьләр өчен, яшьләр катнашуыннан башка бер нәрсә дә эшләмәскә дигән лозунг. Ул менә көн тәртибенә туры килә безнең кадагына. Гомумән менә яшьләр сәясәтен тормышка ашыруда Бердәм Россия партиясе нәрсәне максат итеп куя? 2020 елда Дәүләт Думасы сайланды бит инде һәм анда моңача булмаган беренче тапкыр Дәүләт Думасында яшьләр сәясәте буенча эшләү комитеты төзелде һәм аның рәисе итеп Артем Метелев сайланды. Ул Бердәм Россия әгъзасы. Һәм шул ук елның ахырында, декабрь аенда, алар сентябрьдә сайландылар. Декабрь аенда инде күп еллар йоклап яткан законопроектны күтәреп, алар кабул итә алдылар аны. Яшьләр сәясәте турында закон кабул ителде Россия. Федераль закон. Һәм бу да минемчә бик шундый символик әйбер, чынлап та Бердәм Россиянең җиңсезләнеп яшьләр белән яшьләр өчен эшләргә әзерлеген күрсәтә торган.
Һәм бу яшьләр белән эшкә карата мин менә Тимур Җәүдәт сез килешерсез микән, ике юнәлешен күрәм аның. Беренче инде без яшьләр өчен дәүләт кешеләре, дәүләт аларның мәнфәгатьләре белән килешеп инде килештереп шартлар тудырырга тиеш. Алар үзләрен күрсәтер өчен, алар үзләрен табыр өчен, бу дөньяда нәрсәдер эшләр өчен, мәнфәгатьләрен яклар өчен. Икенче яктан, дәүләт тә бит аларга карата үзенең таләпләрен куя. Сез менә патриот булырга тиеш, сез менә белемле булырга тиеш, сез актив булырга тиеш. Менә бу ике бу юлга күз салсак диемендә, ул юл ике яклы хәрәкәтле булырга тиеш аның. Алар менә бер-берсенең каршына барырга тиештер дип уйлыйм. Һәм менә чынлап та Бердәм Россиянең халык программасы дигән сайлау алды программасында да менә яшьләр катнашында төзелде. Менә монда утыручылар аны менә әйдиләр, без дә катнаштык диләр, тәкъдимнәребезне җибәрдек диләр. Һәм алар кирде. Һәм бүгенге көндә халык программасында аерым бер өлеш бар, бер раздел дип әйтгәндә, ул гражданнар теләктәшлеге һәм яшьләр сәясәте дип атала. Һәм анда менә бу җыелган наказларны, тәкъдимнәрне анда җыелганалар. Ни өчен бу ике зур тема бергә кушылган? Гражданнар теләктәшлеге белән яшьләр сәясәте. Чөнки Бердәм Россиянең бик зур бер мөһим бурычы бүгенге көндә, ул күптән эшләп киләбез инде бу юнәлештә. Ул гражданнар җәмгыятен ныгыту. Һәм бу менә ике тема шулай кушылып, чынлап та яшьләр оешмалары белән без тигез элемтәдә аларга ярдәм итү, менә яшь гвардиячылар белән мы вместе без бергә оешмалары күп санлы, алар күп санлы, һәм юн армиялар бар безнең, җиңү волонтерлары һәм башка оешмалар белән бергә эшлибез, аларга ярдәм итәргә тырышабыз. Менә Тимур Җәүдәт әйтте, грантлар аша, һәм ул грантларны муниципаль дәрәҗәсенә төшерергә кирәк бүгенге көндә. Чөнки анда да актив яшьләр бик күп. Бер атнадан без башлап җибәрәбез, игълан итәбез. Муниципаль оешмалар өчен халык программасында да язылган. Менә бергә эшлибез. Менә шусы иң мөһим безнең бергә эшләүбез. Аннары менә Тимур Җәүдәт сез дә әйтә башладыгыз бу турда. Владимир Путинның бер биргән поручениесе бар. Яшьләр мөрәҗәгать итте, теге ил күләм проектларын төзегәндә, безгә дә яшьләр программасы төзергә мөмкинлек юк микән диде. Россия президенты булай дип җавап бирде. Безнең төрле ул ил күләм проектларның төрле тармакларда эшлиләр алар, мәгариф, культура, сәламәтлек саклау, демография һәм башкалар. Һәр берсендә яшьләргә кагылышлы бер бүлек бар. Ниндидер яхшы эшләр табыгыз һәм финансларга кирәк аны диде. Менә шулай итеп инде халык программасының төп максаты нык, таза, белемле, патриотик хисләр белән яшьләр үстерү. Һәм без аны бергәләшеп эшләсәк, һичшиксез җиңеп чыгабыз. Татарстанда 1993 елдан яшьләр турында закон гамәлдә. Россия күләмендә бу закон әле 1 ел элек кенә кабул ителде. Һәм менә шушы 1 ел эчендә аңа төзәтмәләр кертергә кирәк икәне, камилләштерергә кирәк икәне билгеле булды. Татарстан нинди фикерләрен тәкъдим итте? Законны кабул иткәндә безнең бер күпме икенче төрле версия иде. Ул һәм безнең тәкъдимнәр безнең тәҗрибәбез белән бәйле иде. Яңа төшенчәләрне дә керттек. Әйтик шул ук яшь галим төшенчәсен, чөнки ул юк иде әлегә. Нормативлар белән бәйле төшенчәләрне керттек һәм үзгәрешләрне. Әйтик шул ук мәгърифәт өлкәсендә булган закон, анда бар федераль стандарт. Шул ук законда. Һәм шул федераль стандарт ул нәрсә булырга тиеш кенә түгел, нинди форматта ул чынга ашырырга тиеш дигән сорауга җавап бирә. Хәзер вакытта менә яшьләрнең федераль законы ул күбрәк теге концептуаль база законы, федераль стандартлар ничек менә шул законны гамәлгә ашыру сорауына җавап бирми кызганычка каршы. Төп законның төп эше ул әлбәттә бер яктан яшьләрнең мәнфәгатьләрен кайгырту. Аннары яшьләр белән эшли торган
оешмаларының мәнфәгатьләрен кайгырту. Һәм өченчедән, әлбәттә, ул яшьләрне тәрбияли торган мөхит булдыру. Татарстан дәүләт советы каршындагы яшьләр парламенты вәкилләре дә үз тәкъдимнәрен җиткергән. Менә алар нидән гыйбарәт? Әлбәттә, без үзебезнең тәкъдимнәрне җиткердек һәм инде аларның безнең башлангычы дип әйтик, Дәүләт Думасында безнең февраль аенда яшьләр сәясәте буенча комитетның җыелышы узды һәм шушы җыелыштан соң без менә бергәләп Яшьләр министрлыгы белән берлектә әлеге законопроектка үзебезнең дә үзгәрешләрне кертү дигән фикергә килдек. Һәм инде Тимур Җавҗа әйтеп китте аны, безнең яшь галим, үзем дә аспирант буларак, яшь галим төзәтмәсен бик отышлы дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, чөнки анда безнең яшь кармаклар да үзгәртелде. Мәсәлән, инде шул ук карасак, безнең аспирантлар 35 яшь, докторлар безнең 40 яшькә хәтле, һәм инде калган безнең югары уку йорты эшмәкәрләре булмый инде бу чакта. Эшләре дип әйтик. Югары уку йортында эшләүчеләр, югары уку йортында эшләүчеләр, безнең инде алар да шулай 35 яшькә хәтле дигән менә порог дип әйтик инде куелды. Шуңа күрә Алла бирсә моның киләчәге яхшы булыр дип уйлыйбыз һәм инде җимешләрен көтеп калабыз. Ринат, сез Россия Федерация Советындагы яшьләр парламентының Татарстандагы вәкиле дә әле. Менә бүген илнең югары палатасында яшьләр мәнфәгатьләрен кайгырту буенча нинди проектлар турында сүз бара? Дөресен әйткәндә, башта әйтеп китәргә кирәктер, минем яктан әлеге структура безнең нәрсәләрдән гыйбарәт һәм нинди эшләрне башкара. Бүгенге көндә инде безнең һәрбер субъекттан бар икешәр безнең кеше. Әлеге һәр ике кеше безнең берсе җибәрелә безнең исполнительная власть, икенчесе безнең законодательная властьтан җибәрелә. Һәм инде һәрберсе үз регионның мәнфәгатьләрен шушы оешмада кайгырта. Бу оешмага быел безнең Алла бирсә 10 ел була. Менә безне җыялар май аенда Валентина Ивановна Матвиенко белән безнең утырыш булачак. Әлеге безнең утырышыбыз Совет Федерация бинасының кысаларында узачак. Һәм шул вакытта инде анда да бик күп сораулар каралачак, күздә тотылачак. Әгәр дә инде былтыргы утырышны исәпкә алсак, ул вакытта безнең анда фән белән бәйле булган шәһәрләрдәге эшләр турында әйтелеп китте, эшчеләргә булган ярдәмнәрне арттыру турында, сәламәтлек өлкәсендә дә шулай ук яшь специалистларга ярдәм итү, ул булсын МЖКХ өлкәсендә дә, ягъни сельхоз өлкәгә дә карыйбыз. Менә шушы яшьләр законында гына безнең менә коллегаларыбыз әйттеләр, алар 7 ел шөгыльләнгәннәр. Мин инде үзем әлеге структурада 2 генә ел. Шуңа күрә без дә алар бирсә шушы федераль күзлектән зур ярдәмебезне яшьләргә җиткерә алырбыз дип ниятләнеп калабыз һәм тырышырбыз дип. Шулай булыр дип ышанып калабыз. Менә Украиндагы бүгенге вакыйгалар бу Z буын яшьләренә дә нык тәэсир итәчәк ди галимнәр. Аларны сәясәт белән кызыксына башлаган. Икенчедән, ил президентына ышаныч арткан. Бу турыда Россия халык фикерен өйрәнү үзәге хәбәр итте. Яшьләр иҗтимагый эшләргә күбрәк тартыла башлаган. Татарстанда волонтерлар зур бер армия кебек. 10 ел эчендә ил буенча аларның саны 5 тапкыр арткан. Республикада 900-гә якын волонтерлар берләшмәсе бар. Аларның күпчелеге без бергә дигән тулы бер Россия хәрәкәте канаты астына тупланган. Бу хәрәкәтнең активисты безнең студиядә. Лиана, әйтегез әле, менә яшьләр волонтерлыкка ничек килә? Бүгенге көнгә волонтерларның яше бөтенләй төрле. Шуннан күрә волонтерның гомуми образы үзгәрә башлады. Аларның кайберләре интернет аша безгә киләләр, кемдер үзгән акциyaдан соң кала, кемдер телевизор аша күреп кушыла. Беләсезме, ул бит бер тапкыр яхшы эш башкарганнан соң кешене туктатырга кыен. Бары тик яхшылык эшләү мөмкинлеген генә бирәбез, алар инде аннан соң игелекле гамәлләрен тәмамлагач үз эшләреннән канәгать калалар һәм шул эшләрне дәвам итәләр. Ничә яшьтән ничә яшькә кадәр яшьләр волонтер? Яшьләре 12 яшьтән дә башланырга мөмкин һәм закон буенча пенсиягә чыккан кешеләр дә күмеш волонтерлар име? Бәлки закон буенча
35 яшькә волонтер дип санала. Hindistanda менә волонтерлык ул милли идея да дип санарга мөмкин минемчә. Чөнки һәм бик тә бүгенге тапшыруга туры килә. Безнең республика, безнең гамәл. Чөнки ул берләштерә нәкъ шундый кешеләрне, кем сүз аша түгел, гамәл аша башкаларга ярдәм итәргә тели. Һәм ул бик нык тәэсир итә кешенә үзенә. Чөнки без үзебез дә беләбез, менә башка кешегә яхшылык эшләгәннән соң ничектер үзеңә дә рәхәт булып китә. Һәм менә бу миңа калса, менә бик көчле бер механизм, теге тәрбияләү механизмы, ләкин икътисади яктан да бик мөһим усул булып тора. Шуңа күрә юкка гына түгел, менә ул һәрбер төбәктә дә бар, безнең бөтен муниципаль районнарда да шундый үзәкләр бар. Шуңа күрә рәхмәт сезгә, менә шул эшне менә бик эффектив, заманча яшьләрне җәлеп итеп башкарган өчен. Һәм мин дә өстәп куйым, волонтерларга ышаныч бик зур, халкның ышанычы бик зур бүген. Менә минем каядыр укыганым бар, ил президенты белән бер тирәдә шушы процентлары аның халыкның яртысыннан күбрәге волонтерларга ышана һәм президентыбызга ышана. Чөнки алар ихлас күңелдән эшли. Чынлап та бернинди акча да сорамый, үз хезмәтен куя, үз акчасын, үз вакытын биреп эшләүчеләр, чынлап та мин дә кушылам, рәхмәт. Бердәм Россия партиясының Яш гвардия оешмасы да Украинада хәрби операция башланганнан алып, Донбасс халкына гуманитар ярдәм җыю эшенә кереште. Оешманың Казан бүлеге җитәкчесе Руслан Шихабетдинов безнең студиядә ярдәм итәргә теләүчеләр, волонтер булырга теләүчеләр турында әйттек, алар яшьләр. Әмма ярдәм итәргә теләүчеләр арасында яшьләр бармы? Безнең барлык халыкта бик актив кушылды. Инде 21 февраль көнне без инде безнең гуманитар штабны Маяковский 24А адресы буенча ачып җибәргән идек. Монда яшьләр дә, өлкәннәр дә, барлык кеше белән нәрсә белән булыша ала, булышырга тырыша. Безгә көн саен 50ләп, 100ләп шалтыратулар килә, сорыйлар, мин нәрсә белән ярдәм итә алам. Һәм инде менә шундый сорау биргәннәр иде менә, мәсәлән, нәрсә ул синең өчен патриотизм дип. Менә шушы барлык ситуация булгач, бу Украина тирәсендә, мин менә бу төшенчәнең мәгънәсенә аңлый башладым. Менә волонтерлык миңа калса, ул патриотизмның менә бер формасы булып тора. Шулай ук менә бу гуманитар штабка һәрбер килгән кеше ул чыннан да патриот. Менә кемдер алып килә, анда бер пачка макарон алып килә. Кемдер бер пакет алып килә. Менә кем нәрсә белән булыша ала, шуның белән ярдәм итәргә тырыша. Һәм инде бу чыннан да миңа калса, менә безнең халкыбыз, безнең яшьләр шулай берләшеп, шул берләшкән очрактагыны без бергә инде безнең илебезне, безнең республикабызны көннән-көн яхшыртып, шушы уртак эшне бергә эшли алырбыз дип уйлыйм. Рәхмәт. Без патриотизм темасына әле әйләнеп кайтачакбыз. Тапшыруыбызның икенче өлешендә. Менә хәзер әйтәсем килә волонтерлык турында, закон турында, хәйриячелек турында федераль законга үзгәрешләр кертү. Бара, менә Татарстан үзенең нинди тәкъдимнәрен җиткерде? Волонтерлык законын кабул итүдә, чөнки шул хәрәкәтнең тарихы бик зур, һәм Россиядә ул беренчедән универсиададан башланып китте, алай да әйтеп булыр дип уйлыйм, чөнки универсиададан башлап безнең бик нык югары уку йортлары кушылып китте шушы хәрәкәткә. Аннары инде Олимпиада 2015-тә Сочида, һәм менә шулай иттереп, менә шул хәрәкәт үсә башлады, һәм 18-нче елны бу закон кабул ителде. Һәм безнең Татарстанда министрлык һәм башка министрлыкларда катнашында, дәүләт советы катнашы, теге берлектә без шактый гына тәкъдимнәрне керттек. Шуларның берсе волонтерлык теге югары уку йортларында, нинди формаларда үз эшен оеша алу турында, мәктәпләрдә кем катнаша, кем ул волонтер, һәм нинди дәүләттән нинди ярдәм булырга тиеш, менә шул волонтерлык хәрәкәтен үстерер өчен. Һәм шуннан соң безнең республикабызда да аерым дәүләт программасы да барлыкка килде.
шул волонтерлык дәүләт программасы һәм 2018 елда шулай ук безнең яшьләр дәүләт законына үзгәртмәләр кертелде волонтерлыкка багышланган һәм миңа калса менә бүгенге көнне 100 меңнән артык волонтерлар безнең рәсми рәвештә теркәлгән безнең базага республика базасында әлбәттә ул сан үсә бара шуңа күрә без республика һәм яшьләребез актив катнаша шул эштә. Укучыларга, волонтер булган укучыларга югары уку йортларына кергәндә волонтерлык ярдәм итәме? Ярдәм итә, ул гомумән аларга ярдәм итә. Чөнки волонтерлыкның асылы нәрсәдән? Менә безнең 1300 волонтерлык берләшмәләре бар. Ул мәктәп базасында да булган берләшмәләр, ул университетларда да, һәм бу бит оешма берләшмә. Һәм алар командада эшлиләр. Димәк, бу менә командада эшләү сәләтен үстерер өчен бер механизм булып тора. Икенче яктан, ул менә игелекле эш алып бару, тиге мораль яктан, әхлакый яктан бик мөһим механизм. Аннары икенчедән ул профориентация. Чөнки безнең бар волонтерлар экология юнәлешендә дә, безнең педагогия юнәлешендә дә, медиклар бар. Менә төр юнәлешләрдән 10-нан артык юнәлеш һәм минемчә менә бу тагын бик мөһим бер аның профессиональ яктан белем алу. Профессиональ яктан белем алу. Һәм әлбәттә аларга бик нык булыша ул аннары югары уку йортларына кергәндә. Хәзер рекламага бүленәбез. Яшьләрне эш белән тәэмин итү, гаилә кору мәсьәләләре турында без 1 минуттан сөйләшүне дәвам итәрбез. Хәерле кич, эфирда безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Без яшьләр сәясәтен тормышка ашыру турында сөйләшәбез. 2020 елда Владимир Путин мәктәпләрдә патриотик тәрбия дәресләре кертү тәкъдиме белән чыккан иде. Дәүләт Думасы мәгариф законына үзгәрешләр кертте. 2021 елның сентябрендә төзәтмәләр үз көченә керде. Бу канун мәктәпләрдә белем бирү белән бергә патриотик тәрбия, ватанга мәхәббәт, өлкәннәрне ихтирам итәргә өйрәтүне күздә тота. Рима Атласовна, Бердәм Россия партиясе тарихи хәтерне саклау буенча зур проект башлаган иде. Менә ул яшьләрне тәрбияләргә ничек ярдәм итә? Ул проектның исеме тарихи хәтер. Һәм бу проект Россия тарихын өйрәнү, саклау, фальсификацияләрдән саклау, яклау максаты белән төзелгән иде. Аның юнәлешләре күп һәм бик актуаль бу проект. Проект кысаларында һәйкәлләрне, тарихи объектларны реставрацияләү, менә шундый бер юнәлеш бар. Мәсәлән, менә бу проект кысаларында Татарстанга Петр һәм Павел соборын реставрацияләү өчен, Иске Таш мәчетен реставрацияләү өчен зур суммалар бүленеп биргән иде һәм бу эшләр алып барыла. Бөек Ватан сугышы белән бәйле урыннар, стеллаларында һәйкәлләр бар безнең. Без аларны рәткә кертебез, менә бигрәк тә кыштан чыгып киләбез хәзер, матурлап, җыштырып, тирә-ягын, менә яшь гвардиячылар белән, юнармиячылар белән бергә эшлибез бу эшләрне. Без аларны исәпкә алган идек 2 ел элек, 2020 шундый һәйкәл, шундый урыннар бар безнең. Бу эштә менә яшьләр чынлап та бик яхшы катнаша, аларга рәхмәт. Әйтеп китим инде, бу Украина белән бәйле хәзер безнең Татарстаныбызның 2 Россия герое бар бит. Менә аларның исемнәрен мәңгеләштерү өстендә эшлибез хәзер. Мәктәпләргә, урамнарга бәлки аларның исемнәрен биреп, бюстларын куеп, бу да бик зур эш һәм яшьләргә үрнәк булып торырга тиешле эш һәм алар үзләре дә әлбәттә катнашачаклар.
җиңү диктант победы без аны менә апрель ахырында, май башында язадырык, инде берничә ел рәттән. Хәзер быелгысы сентябрь аена күчерелде. Икенче Дөнья сугышы тәмамлану датасы бит инде сентябрь башында ул булачак. Мәктәп музейларын төзекләндерү һәм конкурс бар. Алар мәктәп музейлары бик яхшы катнашалар. Безнең Татарстаннан лауреатлар исемнәре алып, грантлар алган, федераль дәрәҗәдә алган музейларыбыз, мәктәпләребез дә бар. Ул чынлап та бик кирәкле проект, бик актуаль бүгенге көндә. Һәм ул бик актив эшли, яшьләр менә рәхәтләнеп катнаша. Шуның белән шатбыз шуңа. Менә Казанда патриотик тәрбия дәресләре өчен авангард үзәге ачылды. Аның мөмкинлекләре һәм эштәлеге турында репортаж карарга тәкъдим итәм. Элек егетләрне мондый җыеннарга май аенда гына җыйсалар, хәзер ел дәвамында дәресләр уздыру мөмкинлеге бар. Казанда Татарстандагы беренче хәрби патриотик тәрбия үзәге ачылды. Монда 10нчы сыйныф егетләре 5 көнлек хәрби җыен узачак. Сегодня предстоит очень серьезная задача подготовить себя к службе в вооруженных силах Российской Федерации. Безнең алда зур бурыч тора. Егет кеше автомат үтеп җыярга да, башка коралларны куллана белергә дә, кирәксә противогазын да кия алырга тиеш. Буларның барсына да шушы җыенда өйрәтәчәкбез. Разбирать, собирать его, уметь с него стрелять. Авангард үзәгендәге җыеннар мәктәп программасындагы тормыш иминлеге нигезләре дәресе буенча алып барыла. Ел дәвамында бирегә 8000гә якын укучыны җәлеп итәргә ниятлиләр. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин уделяет какое колоссальное внимание развитию и укреплению вооруженных сил Российской Федерации, воспитанию подрастающего поколения. Россия президенты кораллы көчләрне ныгытуга, яшь буынны тәрбияләүгә, аларда ватанпәрвәрлек, илгә тугрылык хисен булдыруга зур игътибар бирә. Россия территориясе буенча иң зур ил санала, бирдә күп милләтләр яши. Шуңа күрә тарихыбыз да бай. Нас 145 миллионов. Наша страна многонациональная и многоконфессиональная. Хәзер яңа үзәк ачылу белән шартлар тагын да уңайланган. Беренче сменага Казанның Адымнар һәм кадет мәктәпләреннән 160тан артык укучы килде. Биредә алар беренчел хәрби әзерлек үзә ашыгыч ярдәм күрсәтергә, автомат сүтеп җыярга өйрәнә, ил тарихы белән таныша. Татарстанда тагын шундый 2 үзәк Шисай һәм Түбән Камада ачылачак. Бу репортаждан күренгәнчә, егетләр армиягә мәктәптән үк әзерләнә башлаячак. 1 апрельдән илдә армиягә язгы чакырылыш башланды. Быел ул айруча киеренке шартларда уза. 3000гә якын егеткә чакыру кәгазе килгән. Безнең студиядә Әтнә һәм Арча районнары хәрби комиссары егетләрнең хәрби хезмәткә әзерлек дәрәҗәсен сез ничек бәялисез һәм кәефләре ничек? Арча һәм Әтнә районнары буенча монда җавап бирәм. Хәзерге көндә килгәндә патриотик тәрбия безнең 2 районнарыбызда да югары бәя белән бәяләнә. Нишләп дигәндә, моңа дәлил булып тора безнең 150дән артык егетебез хәзерге көндә армия сафларына хезмәт итә безнең. Һәрбер командир белән biz үзебез хат алышабыз. Һәрбер егетебезнең туган көне белән котлыйбыз. Һәрбер егетебезне 23 февраль белән котлыйбыз. Һәм инде әле без командирлардан үзебезгә рәхмәт хатлар да ишетәбез. Һәм инде монда әйтеп үтәргә кирәк тагын әйтеп үтелгәнчә, менә яшь армиячылар, юны армия дип әйтәбез инде. Безнең 2 районыбызга 900гә якын җегетебез һәм кызларыбыз юны армия сафларында булып тора. Менә монда кабат әйтеп үтәсем килә инде, алар шул волонтерлык эшен алып баралар. Шул хәзерге көндә һәйкәлләрне карап тору, безнең Афганистанның бик ватан сугышында һәлак булганнарның кайтып монда һәлак булган каберлекләрен чистартып тору. Инде безнең исполнительный комитетның 1000нче постановлениесен кабул ителде. Һәм һәрбер мәктәп безнең авылларда үзләрен зияраттагы каберлекләрне чистартып торалар. Моны әйтеп үтәсем килә, менә бу ел гына да Алла бирсә инде беренче отправка белән мин үземнең олы улымны армия сафларына затам. Ул Мәскәүдә инде югары уку йортын бетереп профессия алды. Менә беренче отправка белән май аенда инде аны армия затам, Алла бирсә. Һәм инде икенче улымны, ул инде безнең Нижнекамский татарстанский кадетский корпусын бетерә һәм Казандагы танк училищега кергә әзерләнә, Алла бирсә. Вот. Менә әле генә без инде танк училищеның полигонында ату үткәрдек. Көн инде салкын булуга карамастан, әти-әниләр һәм инде егетләр үз теләкләре белән шул атуга килделәр. Булар инде автомат калашников аттылар.
бір генә бала да өйдә дә калмады, әти-әни дә яшереп калдырмады. Әле балаларга җылы киендереп, ашарларына тыгып, балалар менә дәрестә катнаштылар, һәрберсе инде 2 университетыбыз булды занятияны, алар 6 патронны атып, инде полный күңелләре күтәренкеләрен кайтып китте. Менә монда сез авангардны күрсәткәнчә, без авангардны районнарыбызның басуларында үткәрәбез, болыннарында. Алар инде үзләре ушак ягып ашарга пешереп, һәм инде менә 2010 елда без шундый эш зур эшләдек. Запаска чыккан һәм инде отставкага чыккан, увольняться итеп кайтылган офицерларны, прапорщикларны барлап, алардан без комитет ясадык. Монда безнең 36 офицерыбыз һәм прапорщикларыбыз бар. Менә бу офицерларыбыз безнең һәрбер мәктәпкә беркетелеп куеп, алар инде патриотик тәрбия алып баралар. Менә шул безнең укытучыларыбызга, ул безнең основа военный служба укытучылары, аларга методик ярдәм күрсәтеп торалар. Шул ук военный училищега кергәндә, армия сафларына киткәндә, бу безнең офицерларыбыз зур терәк булып тора. Һәм шунлык белән инде менә тагын бер кабатлап әйтәм, безнең яктан инде патриотик тәрбия бик югары бәяләнгән. Алла бирсә инде илебез тыныч булсын, егетләребез тыныч тормышта хезмәт итеп, илебезгә, районнарыбызга, республикабызга кайтып, үзләренең өлешләрен кертә торган булсыннар. Әниләргә, аларга улларын армиягә җибәрү бер кайчан да җиңел булмаган. Менә бүгенге көндә сез аларны тынычландыру өчен нәрсә әйтә аласыз? Менә кабатлап әйтәм, беренче отправка белән үземнең олы улымны җибәрәм. Аңа хәзер 24 яшь. Ул менә магистратураны узган елны бетерде. Ул көз көне китәргә тиеш, көз көне инде сәламәтлек булды, салкын тиеп нитеп авыртып ятты да, аны белән булмады. Менә хәзер апрельнең 12 апрельдә ул медкомиссияны үтте, категория годности. Аның Б3-га чыкты ул, то есть ул теге студент булгачтан недостаточно питания, весы җитеп бирәс. Нигә ашатмыйсыз аны? Студент Мәскәүдә. Вот. Икенче улымны инде танк училищега. Алар инде үзләре, теләк белән үзләре бара. Мен берсендә куып та кертмим, теге заставить әйтмим. Һәм инде әти-әнигә әйтүдән генә түгел, ул безнең илебезне саклау, илебезнең бердәмлеген, илебезнең бөтенлеген саклау, ул безнең бурыч. Монда әти-әни әйтәсе ул безнең Конституциянең дә каралган 59 статьясы белән. Вот. Ул без аның вазифа. Әгәр дә без илебезне сакламыйбыз икән, аның калган эшнең башлауның да мәгънәсе юк, дәвам итү дә мәгънәсе. Иң беренче кирәк тынычлык. Контрактниклар күбрәк Украинаны алсак инде. Анда бит менә хезмәт итүчеләр яшь, безнең яшьләр, 18 яшьлек җегетләр бармы дип әйтәбез. Монда килгәндә мин ул ук темага кирип китә алмыйм. Менә хәзер безнең министр обороны Сергей Кужгин Шойгуның чыгышы булды. Аның әйтүе буенча инде безнең инде бер генә срочникта горячий точка кирмәячәк кайнарлыкталарга, һәм инде менә бу чакырылыштагы егетләребез дә берсе генә дә безнең кайнарлыктага кирмәячәк дип аның министрның әйткән сүзе. Сезнең сүзне хуплап әйтәсем килә. Чынлап та мин үзем 2010 елда әлеге 3 көнлек программасын үттем, һәм инде әлеге 3 көнлеккә хәтле минем армиягә бару теләге юк иде. Годностьта шуның хәтле генә иде. Һәм шуннан соң үз үстендә эшли башлап, категория 1-га әйләнеп, Кара диңгез флотында хезмәт итеп кайттым 2017 елда. Афәрин, дөрестән дә менә шул программалар алар эшли һәм кирәкле. Бу программа 5 көнлек авангардта һәм ул тик даими рәвештә ел әйләнәсе программасына хәзер әверелә. Һәм Казанда гына түгел, безнең патриот базасында гына түгел, ул хәзер Чистайда да яңа авангард базасы булачак, һәм Түбән Камада да. Һәм тагын аерым әйтеп китәсем килә, әйе, замана бик үзенчәлекле, ләкин менә безнең без атна сайын үткәрәбез бөтен районнар белән видеоконференц җыелышларны, һәм менә узган җыелышта Спасск районының яшьләр өчен җаваплы безнең вәкиле чыгыш ясаган иде, һәм алар киресенчә алдан ук менә шул язгы чакырылышка барлык менә үзләренең квоталарын тупландылар. Алдан, димәк, яшьләр үзләре килеп, аларның менә шул патриотик хисләр тагын да көчәйде менә соңгы арада. Армия сафларына барып кайту инде ул бер яктан индикатор булып тора, что син таза сау, син куркак түгел. Менә безнең буыннар әйтә торганнар инде, әгәр дә безнең белән без армиягә бармасак, безнең белән кызлар очрашмый дип. Моның төп мәгънәсе нәрсәдә? Кызлар, хатын кызлар уйлар, әгәр дә бу авыртуга кияүгә чыксан, нинди семья була, нинди бала була. Бу минем семьяны защитить аламы? Менә кызлар уйлар. Шуңа күрә элегрәк инде дип әйтик.
егетләр армияга барып кайтырга ашкынып торалар. Хәзерге көндә кабаттан кайтып бара. Менә хәзер әйтеп үтәм, армиядан качып калу модадан чыгып бара. Модадан чыгып бара. Безнең менә май ай, июнь, июль айларында, инде июнь айларында безнең чыгалар с высшим образованием җегетләр, югары уку белемнәрен бетереп чыга. Аңганчы инде без призывны үтәп барабыз. Алар армияга китә алмыйча кала, кайберәүләр көзгә калып бара. Һәм инде буларның да теге күбесе үпкәләп килә, әтияннәр, нишлә безнең баланы армияга алмыйсыгыз дип. Менә без крайне калган шикелле. Дөрестән дә теге армияга бару уже модага кирип бара. Без бит әйттек, ZBUны вәкилләре, алар интернетта яшиләр, онлайн аралашалар күбрәк дип. Шулай да, менә интернетның яшь буынга тискәре йогынтысында күрәбез. Менә сез Тимур Җәүдәтович дәүләт сайтында чыгыш ясаганда, быел цифрлы гигиена дигән проектны башлыйбыз дип әйткән идегез. Без аны дәвам итәбез. Ул нәрсә дигән сүз? Без аны дәвам итәбез. Без аны узган елны беренче тапкыр эшләп караган идек. Бик кирәкле дип уйлыйбыз, чөнки яшьләр дә актив катнашты һәм саннар аны дәлилли. Менә шул проект кысаларында төрле видео роликларда барлыкка килә һәм шулай ук без җәйге лагерьларда, җәйге аланнарда да шул темага багышлап төрле чаралар үткәрәбез. Аның төп максаты ул яшьләргә цифрлы дөньяда булган мөмкинлекләр турында гына түгел, анда булган рисклар турында, авырлыклар турында, шул цифрлы дөньяның үзенчәлекләре, нечкәлекләре турында сөйләп китүдән барлыкка килде шул проект. Рәхмәт, яшьләр өчен тагын бер актуаль темага кагыласым килә. Бу эш мәсьәләсе. Статистика буенча Россия халкының 36% үз һөнәре буенча эшләми. Диплом алып чыккан белгечләрнең 17% эшсез. Менә республикада студентларның хезмәт отредлары бар. Бу студентларны укыганда ук һөнәр алырга тәргиш бирә торганмы? Хезмәт белән тәрбияли торган проектмы менә шул турыда? Сұрауыз бик зур рәхмәт сұрауыз өчен. Шуннан да студент отрядлары хезмәт тәрбиясе белән шөгыльләнә, һөнәр сайларга ярдәм итә һәм иң мөһиме уку вакытында тәҗрибә бирә ул моментта. Һәм безнең үзәгенең эшне урнаштыру гына түгел, шулай ук студент отрядларына әгъзаларына специаль эшче специальность буенча өйрәтү дә бар. Шундый безнең бар программалар һәм мөмкин булган вакансияләргә яшькә бик күп. Ниндирәк вакансияләр? Вакансияләр студент отрядларыннан, мәсәлән, ул педагогика оешмасында әйдаман, педагог оештыручы мероприятиеләре була. Сервис ягыннан ул безнең официанты, анда горничные, анда бөтен спектр сфера услуг дигәнне. Мин күптән түгел интернетта укыдым. Безнең студентлар отрядлары М12 трассасын төзүдә дә катнаша икән дип. Шулаймы? Әйе, бу төзүчеләр безнең инде строй отряды дигәндә, шул главное направление инде, өлкән направление ул бездә инде. Алар әлбәттә М12 трассада Югары белем алган студентлар өчен эш табу мөмкинлеген булдыру турында уйласак, безнең башка министрлыклар белән бергә. Менә бу программа, бу хәрәкәт, ул вакытча эш табуда бик зур ярдәм күрсәтә студентларга. Чөнки алар әлегә белми кем булырга теләгәнен. Шулай бит. Һәм менә укыган чакта шул хәрәкәт ярдәме белән алар үз сүзләрен сынауда катнашалар. Рәхмәт, безнең тапшыруның вакыты бик кыска калды. Шулай да сөйләшәсе берничә мәсьәләбез бар. Авыл өчен эш мәсьәләсе ул көнүзәк тема. Бүген Татарстан яшьләренең 4тән 1 авылда яши. Менә республикада авыл яшьләренең иҗтимагый берләшмәсе бар. Сез ничек ярдәм итәсез, Ралиф, сөйләп китегез әле. Яшьләрне авылда калдыру максатыннан нәрсәләр тәкъдим итәсез, нинди проектларыгыз бар? Тагын бер тапкыр исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, экспертлар, чакырылган кунаклар.
Бүгенге тапшыруыбызны авыл яшьләре дә тыңлый дип уйлыйм, чөнки безнең оешмабыз, Татарстан Республикасы Аграр яшьләре оешмасы, нәкъ менә авыл яшьләре белән эшләүгә юнәлтелгән. Иң мөһиме, без авылда яшьләрнең шәхси үсеше белән шөгыльләнәбез. Алар нинди генә хезмәт иясе булмасын, табиб, укытучы, агроном, эшмәкәр, әгәр дә ул авылда үсәргә теләсә, безнең ул кеше безнең оешмада поддержка дип әйтегез табачак һәм үзе кебек эшчәнлекле кешеләр табачак. Татарстан Республикасында авыл яшьләре дәүләт программасы булышлыгы белән, Татарстан яшьләр министрлыгы булышлыгы белән, авыл хуҗалыгы министрлыгы булышлыгы белән безнең бик зур возможностьларыбыз бар. Яшьләргә төрле сфераларда хезмәттәшлек итәргә, белем бирергә. Яшьләр сезне каян беләләр, сезнең турында? Гомумән, мондый оешма бар икән турында, барлыгы турында. Иң беренче чиратта без инде яшьләр белән күзгә күз очрашып, сөйләшүне күбрәк күрәбез. Шуңа күрә беренче мөмкинлек чыгу белән без районнарга, һәр авылларга, төбәкләргә чыгып китәргә тырышабыз һәм аларда анда төрле семинарлар үткәрәбез. Семинарлар төрле темаларга булырга мөмкин. Ничек авылда үзеңне үстерү, эшмәкәрлек белән шөгыльләнү, нинди дәүләт программалары, поддержкалар бар, ничек аларны кулланырга, торак мәсьәләсе, эш мәсьәләсенә килгәндә без фермерларны мәктәп эскәмиясеннән аларга өйрәтә башлыйбыз, төрле проектлар бар. Һәм инде үсеп җиткәч тә 35 яшькә кадәр төрле программаларда катнаштырабыз һәм грантларга аларны әзерләп җибәрәбез. Бу инде беренче чиратта әйтеп китим, теге авылдагы хезмәт хакы проблемасы гына түгел, эш урыннары да булдыра инде. Бүген яшьләр эшмәкәрлеге турында күп сөйләшенә. Менә авыл яшьләре арасында фермерлар, эшмәкәрләр күпме артамы булсам? Хәерле кич исәмез, хөрмәтле кунаклар. Инде әлбәттә мин үзем Сабар районы буенча бу соннарны китерә алам. Әлбәттә Сабар районында эшмәкәрлек яшьләр арасында инде безнең киң колаш ала дип әйтә алам, чөнки елдан яшьләребез шушы эшмәкәрлек белән, үз мәшгульлек белән шөгыльләнә башладылар. Инде ул фермерлык дип алыйкмы, кул эшләреннән ясалган инде тимер томыр әйберләреме, бизәкләрме һәм инде кием тегү мәсьәләләреме, булар барысы да безнең Сабар районы яшьләре тарафыннан бик инде кулай дип кабул ителә һәм инде аларны бик теләп, яратып бүген көндә шөгыльләнәләр аның белән. Һәм инде безнең бу хезмәт тәрбиясе дигән әйбер инде безнең районда, Сабар районында ул балалар бакчасыннан ук киң таралган, чөнки безнең районыбыз башлыгы Рәис Нургали Миннеханов безнең ярдәме белән, аның киң поддержкасы белән, русча әйткәндә, безнең инде мәктәп балалары арасында Саба бала һөнәр дигән проект чынга ашырылып килә. Ул безнең Казандагы инде Kids Space дигән проектның шәткәнебез бар. Үзенчә икенче төрле варианты безнең Саба бала һөнәр дип атала. Монда биредә безнең мәктәп укучылары катнаша, балалар бакчаларыннан катнашалар. Һәм инде 32дән артык оешмаларда безнең балалар үзләрен шушы һөнәрләрне барып, татарча әйткәндә, тотып карый алалар, күрә алалар, үзләре шуны эшләп карый алалар, ягъни нинди һөнәр аласларын инде шушы проект аша безнең алар беләләр. Һәм инде барлыгы 32 оешма дип әйттем. Анда инде безнең кул эшләре дә бар, анда юрист оешмасы да бар, безнең машина йөртүче дә бар, анда полиция хезмәткәре дә бар, МЧС хезмәткәре дә бар. Булар барысы да шушы исемлеккә кергән. Һәм елдан-ел безнең әлеге исемлек арта һәм балаларыбызның инде безнең шушы менә һөнәрләргә карата, киләчәктә үзләр нинди һөнәр ияләре булуларын карата инде фикерләр шушы яшьтән үк инде барлыкка килә. Һәм инде алар бик теләп әлеге безнең проектта катнашалар һәм инде әткәнләргә бу бик ташый. Рәхмәт. Тапшыруыбыз азагына якынлашты. Риматласын менә. Бүгенге сөйләшенгәннәргә нәтиҗә ясар өчен сүзен сезгә бирәм. Барыбызга да рәхмәт әйтәсем килә. Чынлап та үз өлкәгездә, үз юнәлешегездә көчле белгечләрсез, бик актив эшлисез.
Яшьләргә инде әйтәсем килә. Яшь чорлар, яшь еллар алар бик тиз узып китә. Үзегезне реализацияларга, үзегезнең урыныгызны табырга тырышыгыз. Гаиләләр төзергә тырышыгыз. Чөнки демография бүгенге көндә илебез өчен дә, республикабыз өчен дә бик катлаулы мәсьәлә. Хыялланыгыз, хыялларыгызны тормышка ашырыгыз. Һәм инде шунысын да онытмагыз. Сезнең арттан альфа буыны үсеп киләчәк. Кунакларыбызга зур рәхмәт. Программабыз озагына якынлашты. Исән сау булыгыз.